Шунысы сөйініш ки, татар халқы бүйік Бұлғар дәулеті тарихын үз рухында, көңіл түрінде қадірләп сақлый келе. Идел буе Бұлғарстанының төп жерлері бүгінгі Татарстан шеклері ішіне орнашқан була. Алмыш хан құрған Бұлғарстан татар халқының үз дәулетшілігі боларақ тәқдир етілі. Ол үз заманасы үшін генә түгел, оның шәхісі бүгінгі бүтін татар милләтінің қақшамас рухы, қуәті һәм иманының дәлилі болып тұра. Алмышқа шақлы кімнәр болғансың? Тирә-яқны тетрәндіріп тұрған күлтәгінебізнің қабір ташына аның ғайрәтлі ғаскәр башлығы болуы һәм жер жүзінде яшәүче татар қабиләсе турында да шықып язылған. Атиллада, Күлтәгиндә, Кубрат ханда Илтабар алмыш күтәрелгән биеклеккә күтәрелә алмаган. Илтабар сүзе гаять киң мәгълүматкә ия. Бу сүз илен табар, ил табучы, йортын, дәүләтен, динен табучы мәгънәләрен үз иченә ала. Менә ул алмыш Илтабар тапкан җир. Бу изге урында Болгар иленең баш каласы бөек шәһәр Биләр гөрләп торган. Биләр янындагы изге чишмәдән бүген дә кеше üzülеп тормый. Хаҗ кылырга барган кебек гыйбадат кылучылар арасында мөселман татарлар гына түгел, Идел буенда яшәүче барча халыкларның да вәкилләре бар. Биредә Тәңрегә инанучыларның да, мөселманнарның да моңлы тавыш белән Аллаһка ялварып, гыйбадат кылган авазлары ишетелә. Болгар союзына кергән үзләре болгарлар, суарлар, аларны суазлар дип тәгәртәләр, эсегеллар, берсулалар. Буларның бөтенсе төрки телләрдә сөйләшә торган халыклар, ягъни бер-берсенә бик тә якын халыклар. Идел Булгарстанның барлыкка килүе турдан-туры менә безнең Алмыш хан белән бәйләнгән. Алмыш ханны кайбер чыганакларда шундый баһадир гәүдәле, максатчан, нык характерлы дип сүрәтлиләр. Шулай булмый мөмкин дә түгел. Дәүләт төзегән хан шулай булырга тиеш. Монда бит мин санап киткән бүтән кабиләләрдә ашкынып тормаганнар Алмышның кул астында яшәргә. Демәк, ул монда бераз көчтә күрсәтеп алырга тиеш булган, аларны буйсындырырга һәм башка төрле усуллар, башка төрле кораллар уйлап табырга. Менә шушы усулларның берсе ислам. Булгарларның исламны кабул итеп алуы Алмыш тарафыннан дахияне кырылган сәяси хәрәкәтнең бер бөртеге генә булып тора. Без чыннан да Хазар дәүләтеннән чыккан дәүләт инде. Башта чырларда бу бик уңай була. Чөнки Хазарлар алар чын дәүләт, көчле дәүләт, аларның кул астында яшәүе үзенә күрә уңайлыкларда тудыргандыр. Аннан соң инде менә Алмыш чырында Алмыш уйлый башлый инде. Дәүләт барлыкка килә, нишләп мен әле Хазарлардан буйсынып яшәргә тиеш? Бәйсезлеген ныгытыр өчен Алмыш Хазар каганаты белән сулыкта булган Хорезмны урап Багдадка мөрәҗәгать итә. Ул чакта сәүдә юллары Хазарлар кулында була. Аның зәгыйфләнүе Багдад халифаты өчен бик тә кулай булыр иде. Алмыш ярдәм исти һәм Идел буенда ныгытылган калгалар төзергә кирәклеге турында халифәткә хат яза. Бу гарәпләрнең сәүдә кимәләренә юл ачар иде. Дәвамлы сөйләшүләрдән соң Багдадтан Булгарга зур карван чыгып китә. Бу карванда төзүчеләр, архитекторлар һәм галимнәр дә була. Биш мең ярым кешелек һәм 4,5 ярым хайван анда Багдадтан чыгып китәләр. Алар Урта Азияның Мари, Шаржау, Үргәнешләрне узып, менә монда картада кызыл уклар белән күрсәтелгән аларның килү юлы һәм Болгар дәүләтенә юл тоталар. Менә кая Биләргә килеп җитә илчелекнең юлы. 922 елның
21 may gününü, Pənjişənbə gününü başqalarının üzək meydanına jıyılalar. Mənə bugünkü birlərinin qazı işləri alıb barılatırğan yerdə iki məscid nigizi var, saqlanıb qalğan birisi Taş məscid. İbn Fazlan ilçilige kilgeç Qarablar taş işine usta bulğanlıqdan. Hem şuşunda İbn Fazlan kilgende bu başqalarının cami məscidi bula. İbn Fazlan aytı, başqalarının cami məscidində Bulgar patşası almışının isenligine, işlerine oңuşlar tilep, dua kılıp, xutbə okula turgan idi deyil. Hem almış üzü bit Allah Teala isminden iş yürütə. Eğer dedi ol suvar kabilelerine siz mina buysunmasağız, sizni Allah Teala'nın kılışı keseşek, yokka çıkaracak. Yani Allah Teala'nı ol özünün yoldaşı itip ala. Mine şuşu devletini düzügende, devletini barlıkka getirgende. Almışxan öz şırın işinə tügül, belki özündən soң kilgen, bugünkü hem Tatar halkının kileşegi için sanab bitirgisiz büyük şahıs. Onun öz vakitinde şuşunday dürüst bir fikirge kilüü, Bulgar xanlığı resmi rəvişdə İslam dinini kabul etüü, Bagdad xalifeligi bilen uluq bir kilişu tüzüde, hem de özüne göre öz şırındağı medeniyetini, dinni, g'ilimni arttırуда bizning qilg'alilarimiz, qissa Yusuflarımızның barlıqqa keluvinde, yüzlegen hem minglegen tarihi, dini, edebiyat barlıqqa kelu, bizning medreselerimiz, meşitlerimiz, uluq g'ilimlerimiz hem galimlerimizning, edip hem yazıcılarımızның da barlıqqa keluunun bir negiz taşı bulup elbette almış xantıradır. Исторический портрет – это некое обобщение, символ, воля, благородство, да? Да, действительно. Mehribanlılık özüne tartıp turu kişi ol xuluqның negizin təşkil ite. Eğer şahıs şuşu sifatlarga iya tügül iken, ol küp sanlı xalqlar bilen, zor devlet bilen idara ite almaz idi. Almış, nığıtmalı qala tüzütür üçün akşa jiberuun surab, halifetke xat yaza. Halifette toplangan akşa, zakat tertipleri bilen, başqalarını tolam işi toplangan mal, halal akşalarına Bulgarlarga bəxit alıp kile ala. Mine bularının barısı da ol şahısının büyük inanışı turunda sili. Onun sureti, imanlı kişinin sureti bulur deyiş. Allah'a inanı, almış padişahqa nesilden kile. Almışның atası Şilki, Bulgar xalqların bir bayraq astında toplarga ımtılıp qaraydı. Almışның babası, Bulgar törəsi Aydar turunda, xalq arasında taralgan rivayet saqlangan. İmiş, Muhammed Peygamberinin iki sahabası kış günü quru tayaqdan yarıp çıqqan qayın yapraqları tünetmesi bilen törenin kötərəmge qalgan qızın savuqtıra. Bizim halkımızda İslam dini nişik taralgan деген sırauğa cevap bергende bir bik taralgan kөнігілген fikir var. Yani Bulgar iline Bağdat'tan Garap delegatsiyasi kelip imiş biride İslam dinini taratkan. Ama şuluk İbn Fadlan kaldırgan haberlerge kuş salsak da biz görəbiz ki biride onlar kelуге hatlide İslam dini bik tamırlangan güçlü bir ruhi көрініш buluğun sizəbiz. Hem hatta İbn Fadlan Bagdad tertiplerin, mine kamet tüşürü vaktinde de üzünse ibadet kılu rəvişlerin tağarga mataşkanda da bizning babalarımız uz Muhammed Aleyhisselam tarafından kilgen Hanefi mezhebine negizlengen hak dinin gıybetlerin saklap kala alganlar. Elbette bu bizning Irak babalarımız, bigrek de Almuş hanımızın tiren din halimi buluğunda çağıldıra. Elbette dürüst, ol İslam dini resmi rəvişdə
Ибн Фадлан делегациясы тарафынан кабул ителгән. Әмма рухи феномен буларак ул инде сахабалар вакытында ук, Мөхәммәд алейхиссалам яшәгән вакытыннан ук биредә сакланган һәм менә бу Ханафи мәзһәбе аркылы динебезнең хаклыгын, аның дөрестлеген, түземлелеген менә без генә саклап калуыбызны ачык чагылдыра. 10-нчы гасырдан 13-нчы гасыргаcha Бөек Болгар дәүләте башка мәдәниятле дәүләтләр арасында үсешенең иң югаргы ноктасына ирешә. Ләкин ул озын гомерле булмый. Монгол яулары һөҗүменнән соң Болгарның башкаласы бөек биләр чынлыкта юкка чыга. Ләкин алмыш падишах калдырган рухи мирасыбыз таш диварларга караганда да гомерлерәк, чыдамлырак булып чыкты.